Хәйрлемесез, ханымнар, әфәнделәр, егетләр һәм кызлар. Эфирда хыял артыннан викторинасы һәм сезнең белән мин, Алиса Замалиева. Җәмәгать, сизәсездер, вакыт дигәннәре бик тиз уза. Бик тиздән 25 апрель көнне супер финалда булачак. Чөнки безнең 5 финалистыбыз инде бар. Бүген 6-сын билгеләсәк, тагын 2 атнадан җылы диңгез ярына кызынып, кыйнып, ял итәргә баручыны да ачыкларбыз. Әлегә сезнең дә шушы финалистлар рәтен тулыландырырга барлык мөмкинлекләрегез дә бар. Иң мөһиме, TMTV каналында шоу-бизнес эстрада тормышына кагылышлы булган сораулар чыккач, шунда ук җавапка туры килгән цифрларны 13-15 номерына юллагыз. Кабатлап әйтәм, 13-15 номерына. Һәр җомга кичендә топ-клип хит парадыннан соң безнең викторинаны кара. Чөнки менә шушы барабанны әйләндереп, гадел нәтиҗәләрне сезнең күз алдыгызда ясыячакбыз. Әлегә әйдәгез узган атна финалистын Казаннан Сидикова Резидәне котлап китик. Без шалтыраткач улап торап китте. Бик кызыктырып сөйләгәч, бары бер генә сымын җибәреп караган идем. Һәм минекен алдылар бит дип шатланып. Менә шулай Резидә сезне чын күңелдән кочаклап ук тәбрик итәбез. Димәк, шулай итеп, әйдәгез 6-нчы атна финалистын да билгеләп китик. Күреп торасыз, барабаныбыздагы шарларның төсләре дә азрак үзгәрде. Һәм әйдәгез җиңүчене билгелибез, ягъни финалистны. Ул безнең мегафон абоненты, ахыргы саннары 70-95 саннарына тамамлана. Сезне суперфиналга чыгуыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Шулай итеп, финалистыбызны ачыкладык, ә хәзер исә чираттагы бәхетле телевизор караучыбызга без уникаль призны Киномакс кинотеатрыннан тапшырырбыз. Шуны әйтеп узарга кирәк, Казанда бердән-бер дибокс креслолы кинотеатр, ул Южный Сәүдә үзәгендә урнаштырылган. Сез менә шушы Киномакс кинотеатрына барып, рәхәтләнеп кино карап, барлык спецэффектларын да үзегездә тоеп, рәхәтләнеп, күңел ачып кайта алачаксыз. Ә кемгә шушы билетлар ләгер, без моны хәзер ачыкларбыз. Шулай итеп, әйдәгез әйләндерәбез. Һәм әйдәгез ак төсле шарны алыйк әле. Һәм әлегә Киномакс кинотеатрыннан шушы уникаль мөмкинлекне без тапшырыйк мегафон абонентына. Аның ахыргы саннары 68-73 саннарына тамамлана. Сезне өчен күңелдән котлыйбыз. Һәм TMTV каналы бүләк иткән шушы мөмкинлектән файдаланып, рәхәтләнеп Киномакс кинотеатрында кино карап кайтыгыз. Безнең әле моның белән генә бүләкләребез бетмәде. Алдагы минутларда тагын бер телевизор караучыбызны сөендереп, аны бүләкле итәрбез. Ә бүләккә килгәндә әлеге бүләкне безгә Lounge 3D Cinema кино кафесы тәкъдим итә. Димәк, әлеге 1000 сумлык сертификат кемгә ләгер? Моны без шулай ук барабанны әйләндереп ачыкларбыз. Киттек, әйләндерәбез. Һәм кызыл шарны алып, шушы җиңүчене дә билгеләп китик. Ул шулай ук мегафон абоненты, аның ахыргы саннары 70-09 цифрларына тамамлана. Сезне дә чын күңелдән котлыйбыз инде якыннарыгыз белән әлеге кино кафега барып, рәхәтләнеп, кич утырып, күңел ачып, TMTV-га рәхмәтләр укып, матур иттереп кичегезне үткәреп кайта аласыз. Бу атнаның бәхетләре инде билгеле. Без сезне барыгызны да чын күңелдән котлыйбыз. Ә киләсе атнада бәхетләр рәтен сез дә тулыландыра аласыз. Шуңа күрә TMTV-ны карагыз. Сез дә аптырап утырмагыз. Хәзер үк кулыгызга телефоныгызны алыгыз да махсус сигналны тыңлагыз. Ура! Бүләкләр! Һәм экранда чыккан сорауны игътибар белән укы. Аңа бер дөрес вариант җавап туры киләчәк. Шушы җавапны безгә SMS хәбәр белән TMTV сүзе белән башлап 13-15 номерына юлларга гына кирәк. Кабатлап әйтәм, 13-15 номерына. Белегез, иншалла, киләсе атнага шушы барабаннан Алла бирсә сезнең номерыгызны да алачакбыз. Иң мөһиме, уяу булып SMS хәбәр юлларга. Һәм TMTV белән хыяллар чынга ашуын онытмаска. Сезнең белән мин Алиса булдым. Хыял артыннан викторинасының киләсе атна тапшыруына кадәр дип, мин сау булашам. SMS-лар юлларга онытма. Тулырак мәгълүматны tmtv-online.ru сайтына кирип белә аласыз. Пока!